Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыба қойбір темалар турында қысқаша. Соқ булыгысы юл эшләре барам. Дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искәрттеләр. Зәбисәснең 1939 йортында төзүчеләр түбәгә капиталь ремонт үткәрәләр. Бирдән инде эшләр алып барыла һәм объектны кайчан файдалануга тапшырачаклар. Соқ булыгысы юл эшләре барам. Дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә юл хәрәкәте кагыйдәләре турында искәрттеләр. Шундый профилактик чараларның берсе Яшьлек проспектында узды. Толырак алдагы минутларда. Мы призываем водителей соблюдать правила дорожного движения, особенно требования временных дорожных знаков, которые желтого цвета и дорожной разметки. Дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерер өчен Яшьлек проспектына чыктылар. Бу урын очраклы сайланмаган, монда капиталь ремонт бара. Төзелеш эшләре имин һәм сыйфатлы юллар милли проекты буенча алып барыла. Ремонтчыларга юлны киңәйтергә, яңа яктырткычлар урнаштырырга һәм башка күп нәрсәләр эшләргә кирәк булачак. Әлегә машина йөртүчеләргә аеруча игътибарлы булырга кирәк. Как сами ездите, вы соблюдаете правила? Конечно. Дәүләт автоинспекциясы статистикасы буенча 2023 елда гына да юл транспорт һәлакәтләре нәтиҗәсендә юл эшләре уздырылган урыннарда 22 кеше һәлак булган. В связи с этим госавтоинспекция призывает водителей быть особенно внимательными и осторожными при движении в местах проведения дорожных работ, строго соблюдать правила дорожного движения, требования временных дорожных знаков и разметки. Юл эшләре вакытында тирә-юньне күрү мөмкинлеге зур махсус техника аркасында кимергә мөмкин. Шуңа күрә мондый участокларда йөртүчеләргә бирдәге вазгыятьне игътибар белән күзәтергә һәм тизлек режимын үтәргә кирәк дип искә төшерә дәүләт автоинспекторлары. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Иң мөһиме түбәдән су акмасын. Зәбисәснең 1939 йортында төзүчеләр түбәгә капиталь ремонт үткәрәләр. Алар инде финиш сызыгына чыккан. Бирдән инде эшләр алып барыла һәм объектны кайчан файдалануга тапшырачаклар. Бу җавапларны алдагы материалда яңгыратырбыз. Бу Зәбисәснең 1939 йорты түбәсе бирдә түбә 20 елдан артык капиталь ремонтланмаган. Коммуналь хезмәткәрләр әйтүенчә, халык 5 катлы йорт түбәсенең тузганлыгы аркасында зыян күргән, бигрәк тә яңгырлар вакытында. Начала она протекать на 4-м подъезде, на 5-м подъезде квартиры топить, плюс примыкание балконов. Отходила штукатурка вся, там в квартирах это топились обои все, отходили, вода попадала туда, желтые пятна оставались. Хәзер бу проблема шешеләчәк дип хәбәр итте төзүчеләр. Иске катлам сүтелгән, яңасы берничә катламда салынган. Кровля полностью отремонтирована, 2 слоя кровли закатаны, стяжка сделана. То есть протечки уже не страшны на этом объекте. Оперативное выполнение составляет порядка 65%. Түбә ремонтлау бары тик уңай һава торышы булганда, явым-төшемсез һәм кояшлы булганда гына үткәрелә. Хәзер төзүчеләр парапет плитәләрне ныгыту эшләрен тәмамлыйлар. Парапетные плиты, сделанные из вторсырья, переработанного пластика, изготавливаются здесь у нас на Набережных Челнах. Поэтому раздельный сбор мусора от граждан приветствуется. Быел чалда барлыгы 108 күп фатирлы йорт капиталь ремонтланачак, 207 төрдә эшләр башкарылачак. Алар арасында түбә ремонтлау, фасадны җылыту системаларын, кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү системаларын алмаштыру кебек эшләр бар. Лилия Гатина, Динова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Оңайлы җәйге аяк киемнәре, демисезон итекләр һәм ярым ботинкалар. Ярминкә яршалда үз эшен дәвам итә. Белоруссия аяк киемнәрен Муса Җәлил урамы 55Б үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Төрле сезон өчен аяк киемнәренең зур ассортименты, җылы ботинкалардан алып җәйге җиңел аяк киеменә кадәр. Обувь имеет очень красивую перфорацию и расположена по всей поверхности обуви. Спереди, сбоку, в области пятки, значит вашим ножкам не будет жарко. Стелька анатомическая, повторяет форму стопы. Подошва выполнена из качественного каучука. Мягкая, не нагревается, дает амортизацию при ходьбе и снимает нагрузку на суставы. Күргәзмәдә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә, иң мөһиме зур үлчәмнәрдә булуы.
Она имеет с одной стороны резинку, с другой липучку. Хорошая перфорация по всей обуви позволяет ногам дышать. Подошва двухслойный полиуретан, легкая, не нагревается и не лопается. Мужчины будут довольны. Шоулар Беларуси оя киемнең сыйфатын һәм уңайлылыгын бәяләргә өлгергән инде. Очень это удобно, я уже вот вторую пару, вот это третий год ношу. Лет смотрела именно светлые, чтобы были. Ну, я приехала специально сюда купить белорусскую обувь, потому что она мне нравится, я уже покупала. Беларуси оя киемнәр күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Кибеттә йөрер вакыт җитте. Халык ярминкәсендә Россия төбәкләре төрле халыкларның меңләгән үзенчәлекле товарларын һәм деликатесларын табарга мөмкин. Сату рәтләре 32-нче комплекс янындагы Мегастрой гипермаркет янындагы павильонда җәелдерелә. Ошыгырга кирәк халык ярминкәсе 1 июньгә кадәр генә эшли. Ошамлыклар һәм Камчатканың затлы сортлары балыкларын, Беларус и деликатесларын, колбасаларны, кулдан эшләнгән Абхаз сырларын һәркем бәяли алачак. Татлы бал, Тверь мармеладлары, чикләве һәм Бельгия шоколадындагы җиләк-җимешләр беркемне дә битараф калдырмаячак. Хуҗаларга булыгда юрганнары, модалы Киров һәм Кострома тукымалары ошар. Ярминкәдә шулай ук җәйге киемнең яңа модельләре, Кострома җитеннән күлмәкләр, туникалар тәкъдим ителгән. Кибеткә рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Рыба Камчатки в Набережных Челнах с 28 мая по 1 июня. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.